Бәйгенең тантаналы өлеше лицейның спорт залында үтте. Еңлек залга Россия һәм Татарстан байраклары кертелде. Биредә укучыларны район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хабибуллина, Әфган сугышы ветераны Рамил Резванов сәламләде. Слава России, слава героям дип атала ул. 8-9 сыйныф укучылары арасында үтә. Монда егетләр, кызлар да катнашалар. 7 команда 4-шәр укучы. Алар инде төрле станциялар буенча үзләренең инде хәрби әзерлек буенча күнекмәләрен күрсәтәләр. Монда инде автомат җыю, физик әзерлекне тикшерү һәм башка бик күп шундый уеннар, этаплар үз иченә ала ул. Бәйгедә 4 кешедән булган 8 команда катнашты. Командалар арасында кызлардан гына торган командалар да бар иде. Командалар 7 станцияда булдылар. Биредә аларга төрле сынаулар тәкъдим ителде. Билгеле вакытка автомат сүтеп җыю, противогазны дөрес итеп киеп салу, беренче ярдәм күрсәтү һәм башкалар. Bu мероприятиене мин яратам. Во-первых, бу миңа нык кызык. Автоматны сүтү белән җыю ул киләчәктә кирәк булырга. Һәм бу миңа үземә характерда ясарга булды. Командаларның чыгышларын мәртәбәле жюри бәяләде. Мәгариф ветераны Альберт Иванов мондый бәйгеләрне иң гадел бәяләүчеләрнең берсе. Шушы бәйге бу яшьләрне хәрби патриотик тәрбиягә бер этәргеч булып тора. Алар онытмаска тиеш үзләренең үткән гомерләрен, әтиләренең, бабаларының, алар сугышта безгә шундый мөмкинлек биргән тәрбияләргә һәм дә ки үсәргә. Хәрби патриотик уеннарда беренче урынны 9-нчы А сыйныфы командасы яулады. Икенче урын 8-нчы В сыйныфы командасына бирелде. Өченче урында 9-нчы Б сыйныфы командасы. Аларга кубоклар һәм медальләр тапшырылды. Фәридә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.